Үш айда Татарстандағы Ватанны саклаучылар фондының филиалы 2300-ден артык мөрәҗәгать алган, 3000-ден артык сорауны инде хәл иткәннәре. Бүген фондның эшчәнлеге белән депутатлар да танышты. Монда СВОда катнашучы егетләргә хәрби хәрәкәт ветераннары һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтәләр. Медицина, социаль һәм юридик мәсьәләләр хәл ителә. 825 кеше белән бүген эш аерым алып барыла. Фондның киләчәккә планнары турында исә Алия Сабирова җиткерер. Здравствуйте, меня зовут Лилия. У меня погиб муж в СВО. Лилия Кадырованың ире Марсель Мүбәрәкшин 20 елга якын Ичке эшләр министрлыгында эшләгән. Быелның май айында ул махсус хәрби операциядә һәлак була. Аның үлеменнән соң Ватанны саклаучылар фондында Лилиягә документлар тутыруда булышканнар. Хәзер ул социаль түләүләрне ничек алырга икәнлеген белешеп йөри. Тут сразу удобно то, что есть все. Төрле сораулар буенча бер урынга гына мөрәҗәгать итәргә мөмкин булуы бик уңайлы. Кирәкле документларны да шушында гына тутырабыз. Чиратларда торасы юк, башка кешеләрне көтү дә кирәкми. Ватанны саклаучылар фондының Татарстандагы филиалы җәй башыннан эшли. Монда СВО ветераннары аларның һәм һәлак булган хәрбиләрнең гаиләләренә ярдәм күрсәтәләр. Медицина, социаль түләүләр, юридик мәсьәләләр барысы да бер урында хәл ителә. У нас два вопроса. Татарстандагы филиалның эшчәнлеге белән депутатлар бүген социаль сәясәт комитеты утырышында танышты. Фонд җитәкчесе Гүзәл Удачина әйтүенчә, 3 айда 2300-дән артык мөрәҗәгать килгән, 3000-дән артык сорау инде хәл ителгән. Нинди сораулар буенча? Беренчедән түләү өчен. Оннары институтларга бушлай безнең студентлар керергә тиеш, шундый закон чыкты. Менә берничә мөрәҗәгать бар. 825 кеше белән бүген эшне аерым алып баралар. Без алар белән практик форматта эшлибез, аларның гаиләләренә, аларга үйләренә үзебез чыгып, мөмкин кадәр бездән килгән барлык ярдәмне күрсәтәбез. Хәрби хәрәкәт ветераннарының балаларга ватанпәрвәрлек тәрбия бирүдә катнашуы утырышта күтәрелгән мәсьәләләрнең берсе. Предоставляли вот тот опыт, который они перенесли. СВОдан кайтучы хәрбиләрнең тәҗрибә уртаклашуы, балаларга ватанпәрвәрлек тәрбия бирүдә катнашуы бик мөһим. Монда эшне лагерьда, мәктәп, колледжларда алып бару зарур. Министерстволар һәм депутатлар белән берлектә без бу проектны эшләп чыгарга тиеш. Республиканың 19 район һәм шәһәрендә 45 социаль хезмәткәр эшли, кайбер бүлекләр бер юлы 3 районны кылачлый. Ребята будут возвращаться, а наша служба должна быть готова. Ир-егетләребез кайта барачак, безнең бүлекләр аларны кабул итәргә әзер булырга тиеш. Тиз арада ярдәм күрсәтү өчен социаль хезмәткәрләр санын арттырырга кирәк. Хәзер бу безнең төп бурычыбыз. Ел ахырына кадәр социаль координаторлар Татарстанның барлык районнарында да эшли башларга тиеш. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.